340 hadis. عن أم كلثوم بنت عقبة. أم كلثوم رضي الله عنها حبارته قالت: رخص النبي صلى الله عليه وسلم من الكذب في ثلاث. Ул әйтә, Аллаһның илчесе ди, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям 3 нәрсәдә алдауны рөхсәт итте. 3 очракта алдауны рөхсәт итте. Фил харби, беренчесе сугыш вакытында. Ва фил ислахи бейнән нас, икенчесе кешеләр арасын төзәтүдә. Ва каули раҗули ли имраатих, өченчесе ир кешенең хатынына нидер әйтүдә. Ва фи риваятин, икенче риваятта хәбәр ителә, ва хадиси раҗули ли имраатаху, ва хадисил мар'ати зәүҗәһа. Һәм инде икенче риваятта хәбәр ителә, ир кешенең хатыны белән сөйләшкәндә һәм хатынының ире белән сөйләшкәндә алдау рөхсәт ителә. Беренчесе әйттек сугыш вакытында. Ягъни ике гаскәр чакырган сугыш вакытында дошманны шушы сугыш вакытында алдау рөхсәт ителә. Шушы сугышта җиңер өчен. Икенчесе кешеләр арасын тотылаштыруда. Мәсәлән, ике кардәшең, күрәсең, ике кардәшең арасында ниндер капма каршылык. Алар үпкәләгәннәр бер-берсенә. Ничә көннәр буенда сөйләшмиләр. Менә шуларның арасын төзәтү өчен, мәсәлән, килеп әйтәсең, менә шул кеше, чынлыкта менә шундый кардәш синең турыда гел яхшы сүзләр генә сөйли. Ул сөйләмәй, ләкин син шулай әйтәсең, бу кардәш синең турыда бар тик яхшы сүзләр генә сөйли. Ни өчен сөйлисең моны? Аларның араларын тоташтыру өчен, татулаштыру өчен. Янә ир белән хатынны, мәсәлән, күрәсең, ир белән хатын сөйләшмиләр, әрләшкәннәр. Бүгенге көндә кызганычка каршы, әгәр караса күп очракта киресенчә кешеләр ир белән хатынны татулаштыра түгел, киресенчә арасын бозу өчен барлык сәбәпләрен кылалар. Хәтта бар шундый очраклар, әни, әти үзләренең балаларының гаиләләрен бозалар. Татулаштыра түгел, араларының гаиләләрен бозалар. Бу дөрес түгел. Киресенчә, шуңа күрә, әгәр син мәсәлән шулай ир белән хатынның талашканнарын күрәсең икән, аларның гаиләләрендә ниндер проблема күрәсең икән, шунда хатының барып әйтсен хатынына, менә минем ирем әйтте, синең ирең синең турда кардәшләр арасында гел матур сүзләрне сөйли икән, минем хатыным шундый яхшы дип, һәм киресенчә хатыны шулай дип әйтсен. Ни өчен? Буларның араларын таштыру өчен. Буларның араларын татулаштыру өчен. Һәм без синнән башка хадистә алдык, бу бик зур әҗр савап. Бу бик зур әҗр савап. Һәм инде өченчесе, бу хадистә килә, иренең хатынына, ягъни хатынның иренә нидер сөйләгәндә алдаларга рөхсәт ителә. Монда сүз бармы? Ягъни син нидер сөйләгәндә хатыныңны алдалай аласың, ягъни иреңне алдалай аласың. Юк, монда сүз ни турында бара? Мәсәлән, син хатыныңа килеп әйтәсең, менә синнән дә матур кеше юк дип. Ягъни син дөньяда иң гүзәл кеше, ягъни хатыны иренә әйтә, менә син минем иң кыю, бөтен ирләр арасында син иң кыю, синнән дә кыю кешене күргәнем юк дип. Ягъни матур кешене күргәнем юк дип. Ул алай дип уйламаса даган, ни өчен шушы ике кеше, ике гаиләдә бер-берсе арасында мәхәббәтне, дуслыкны арттыру өчен шулай итеп хатынын алдалый, ягъни ирен алдалый. Һәм инде әлбәттә монда ап-ачык алдалау турында бармы? Ничек инде шу сүз белән уйлау, сүз белән уйнау, нинди яхшы максат белән сүз белән уйнау турында сүз бара. Баракаллаһу фикум. Дәвам итә.